Жиңүү күн оңайынан Козанның ветераннар госпиталі ишек алдында зур тантана уйыштырганнар. Фронтовик тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балаларын котларга хәрби берлек җитәкчеләре, төрле оешма җитәкчеләре, хакимият вәкилләре килде. В этот день, солнечный день. Күрәсезме, бүген көн шундый кояшлы, бик тиздән истәлекле вакыйга җиңү көнен билгеләп үтәчәкбез. Сезгә карыйм да сокланып куям. Сез шундый мөлаем, ачык йөзле, тормышның матурлыгын күреп яшисез. Очень много сказать надо теплых слов. Замира Калимуллина Әлки районыннан балачагы дәһшәтле сугыш чорына туры килгән, сөйләгәндә күзләре яшьләнә. Сугыш елларында аным әтием сугышка китте. 41 елны, 42 елны катты да пуля тиеп катты. Ул үлде, әни 5 бала белән калды. Безне үстерде. Иманнар укытып, рәхимне ясап үстерде. Әлхәмдүлиллаһ шөкер. Бүгенге көндә Казанның ветераннар госпиталендә 200дән артык өлкән кеше дәвалана һәм шуларның 20дән артыгы сугыш ветераннары. Бүген бөек җиңү көне алдыннан оештырылган әлеге чара өлкәннәр өчен бик әһәмиятле шифага тиң. Шушы тантанада катнашканнан соң буыннарның сызлавында онытыла, борчу мәшәкатьләр дә юкка чыга ди өлкәннәр. Поздравляю с наступающим праздником Днем Победы. Бүген госпитальдә дәваланучыларга 100 дәнә бүләк тапшырдылар. Бу күчтәнәчләрне әзерләүдә Таиф идарәче компаниясе матди ярдәм күрсәткән. Алар һәрчак ветераннарга булыша, хәйрия чараларында даими катнашалар. Вам огромное спасибо, что вы есть. Были, да, дай Бог вам здоровья. Спасибо большое. Будьте все здоровы. 97 яше белән баручы Зөләлә Гобайдуллина госпиталь ачылганнан бирле ел сайын монда төрнәкләнү курсы узарга килә. Сугыш афәтен күргән кеше буларак хәзерге мул тормышның кадерен белеп яши. Хезмәтебезне бик хөрмәтләделәр. Мин 46 ел укытучы, педагог после университета булып, шуның 26 елын директорлык иттем. Ветераннар госпитале ишек алдында концерт берничә сәгать барды. Мәктәп укучылары иҗади чыгышлары белән өлкәннәрнең күңелен күрде. Ветераннарны өйләренә барып та котлаячаклар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.